Татар халкы үзенең катлаулы юлында милләт буларак берләшү этабын үтеп, сәяси субъект дәрәҗәсенә күтәрелә алды. Татарстан һәм татар милләте аерылгысыз тарихи берәмлекләр. 1980 еллар ахырында дөньяда барган гаять катлаулы һәм фундаменталь үзгәрешләр татарларга да тәэсир итте. СССР җитәкчелегендәге социалистик блок таркала башлагач, аның идеологиясе юкка чыкты. Геосәяси вазгыять үзгәрде. Шул ук вакытта төрлек халыкларның милли үз аңнары яңадан тормыш үзәгенә кайтты. Коммунистлар заманында милләтчелек һәм дингә урын булмау сәбәпле 100 еллар буена яшәрелеп килгән мәсьәләләр яңадан искә чыкты. Татарлар да бу дулкында үз тавышын ишеттерде. Милли интеллигенцияның иреккә ашкынып бәрелүе ТССРның үз чордагы сәяси даирәләре белән уртак кызыксынуда туры килде. Һәм 1990 елның 30 августында Татарстанның суверенитеты игълан ителде. СССР таркалыр алдыннан Казан күп кенә республикалардан да иртәрәк үз сәяси позициясын әйтеп куя алды. Бу тарихи адым милләтнең үз аңын үзгәртте. Аңа үзенә карата хуҗа булырга ирек һәм мөмкинлек бирде. Шул чордан башлап татар милләтен бөтен дөньяга бәйли торган зур механизм эшли башлады. Тарих буенча килгән мирас татарлар бөтен Ауразия киңлегенә таралып яши. 1992 елда Дөнья татар конгрессы төзелеп, ул читтә яшәүче татарлар белән мәдәни, иҗтимагый, рухи күперләр салу эшенә кереште. 90 еллар татар дөньясын берләштерү һәм оештыру яңадан җыю чоры башланды. Ләкин бу яңарыш чоры озак дәвам итмәде. 1990, 99, 2000 елларда властька килгән Владимир Путин чорында Россиядә сәяси модель кискен үзгәрде. Федераль үзәк регионнарны тигез партнерлар итеп түгел, буйсындырылачак структура өлеше итеп күрә башлады. Власть вертикале Россиянең төп кагыйдәсе булып китте. Асылы. Һәм бу вертикаль милли республикаларга иң авыр бәрде. Башта милли мәгариф системасына зыян килде. Туган телдә БДИ, ягъни ЕГЭ юкка чыгарылды. Милли региональ компонент бетерелде. Инде 2017 елда туган телләрне укыту мәҗбүри булудан туктады. Бу татар теле статусын көчсезләндерүгә юнәлгән ачы адымнар иде. Шул вакытта Мәскәү Татарстан белән вәкаләтләрне бүлешү турында килешүне озайтуны кире какты. Бу да милли үзенчәлекне, милли республикаларның кысу сәясәтенең рәсми символы булып торды. Идеология өлкәсендә дә кысым көчәйде. Клерикализация, мәдәният һәм фән өлкәләрендә үзгәрешләр, булар барысы да күп милләтле Россияны унитар дәүләт моделенә кысу омтылышының ачык билгесе иде. Мәскәү вертикале мәдәният, фән, сәнгать, әдәбият өлкәсенә дә үтеп керде. Татарга каршы булган фильмнар, дәреслекләр, әсбаплар, күргәзмәләр чыга башлады. Дискурстан федерализм, милли мәгариф, төбәкләрнең хаклары, милли хокуклар кебек төшенчәләрнең юкка чыгуы, булар барысы да бер генә максатка хезмәт итте. Мәскәүне көчәйтү һәм милләтләрнең, айруча татар милләтенең төп хакларын юк итү
Татарстанны, аның статусын бетеру. Нәтижесі көз алдында. Русия күп очракта Совет чорына гына түгел, хәтта империя заманнарына да кайта башлады. Шул кызганыч.